eli, soyrat eli, üzdür bir üzeklerini. Uylandırsın, muңlandırsın, yandırsın yüreklerini. Sızdırıp bir oyna eli, бар dünyaya yandırsın. Uynap gülik, jırlap biyik, ökünüşke kalmasın. Бик күп кунаклар, бик күп халык җыелган. Чынлап та бүген шундый истәлекле көн, шундый матур вакыйга. Бүген инде үзебезнең якташыбызны, үзебезнең дустыбызны, туганыбызны, бик шәхесебезне искә алабыз. Шәфәгать Салиховны бик зур рәхмәт аңа, бик зур рәхмәт аңа. Без инде аның турында бик күп яхшы әйберләр әйтә алабыз. Ул инде менә Атказанган мәдәният хезмәткәре, шушы авылда туган, шушы авылда укыган, мәдәният йортында, мәктәптә эшләгән, үзенең ансамбле булган. Шунда инде ул рәхәтләнеп үзебезнең Тапшуган авылы халкы белән, үзебезнең дусларыбыз белән матур итеп эшләгән. Аннары инде Чаллыга күчкән. Салават Закиевичның төркемендә күп еллар беренче баянисты булып эшләгән. Аннары инде үзе эшләгән, монда Кермеддинов Руслан, калган җырчылар белән, Илгиз Закировлар белән эшне алып барган. Кызганычка каршы инде бүген ул безнең белән юк, без аны беркайчан да онытырга тиеш түгел. Һәм инде менә бүген без аны искә алып, аңа истәлек тактасы ачабыз бергәләп. Аның инде аңа багышлап инде фестиваль ачып җибәрәбез. Гармончылар фестивале, ул әле республикада андай фестивальләр юк. Менә иң беренчесе инде аның хыялы да бар иде. Шушы үземнең туган авылда, шушы фестивальне оештырырга дип, без инде аны менә бергәләп уйладык гаиләсе белән. Аның истәлегенә шушы фестивальне бүген багышлыйбыз. Менә килгән кунакларга, коллективларга барысына да бик зур рәхмәт. Барыгызны да котлыйм, тәбриклим. Һәм инде үзебезнең менә тормыш иптәшенә Лариса ханымга шундый кичкенә генә бүләк. Бик зур рәхмәт. Ни өчен шәфәгатьне шул хәтле халык зурлый, иптәшләр? Ул үсте шундый семьяда, шундый әти-әниләре, аның бик тәртипле, акыллы. Безнең авыл әзрәк кенә теге крутой сөйләшә торган хәл бар бит. Хәтәби безгә йөрә алмады, андый сүзләр сөйләшә алмады ул. 55-56 елларда авылда үз җугый җәмәгать. Аңа шаккатасыздыр инде сез. Электр юк, телевизор юк, радио юк. Шаккаткыч яшибез. Бер нәрсә бар, гармон бар. Тальян гармон бар. Ул да булса кемдә шәфәгатьнең әтисе Әхәт абида. Без менә яшь вакытта шушы Әхәт абиның матур итеп уйнаганын, аңа сокланып, шаккатып үскән буын кешеләре. Шушы Әхәт абиның уйнавы миндә уятты шундый бер дип әйтим. Мин аның шикелле буласы килә иде инде, аның шикелле уйнысы килә иде. Бик тиз генә өйрәнеп тә киттем. Менә Әхәт аби шикелле уйнарга тырышып бер генә көй уйнап карыйм. Гаиләдә салынган инде аңарга бу тырышлык. Билимгә омтылышлы булуы. Шуны күрсәтеп тора. Бер еллык иптәшләреннән авыру нәтиҗәсендә бер ел соңга калып укыган укучы бер ел эчендә мустакил рәвештә үзе бүтән предметларны үзлегеннән өйрәнеп экзамен бирде ул. Исең акылың китмәле һәм иптәшләре белән бергә бетерүгә иреште. Барыбыз да аны һәр вакыт истә калдырачакбыз. Һәм ул безнең генә түгел, бөтен татар дөньясы аны истә калдырачак. Чөнки әле мин шаккаттан бер кыз гайберне генә сөйлим. Училищедан кайткан малайлар, культпросвет училищедан. Миндә нәрсә сөйләшәләр микән? Син шәписеман уйнамыйсың. Менә шәписеман бу төшен уйнады. Мин дөрес ишетәм микән? Ул бит безнең шәпи инде ул. Шәфәгать дигән сүз. Кил шәпи булды ул. Алабуганың культпросвет училищесының оркестровый отделениесында шәфәгать шәпи вариациясы барлыкка килгән, беләсеңме?
bütün boyançılar şapişe oynayız deyip oynuyorlar. Şuraya şol bizning avulning hem bizning rayonning eng zo'r kishisi. Do'stlar, biz qizg'anishga qarshi o'g'illarimizning buyuk ekanini yo'qotqachqina anglay boshlaymiz. Shundan da talantli shaxs. Endi men Sara Sadiqov ismidagi siz Shollidan kelgan kishilar bunda ko'p, konsertlar zalining direktoriymi. Shafaqat Axach menga kirmay qolgan kunlari siraq bo'lgandir. Tegi yoki bu voqeani endi o'zaro сөйләшib, җырчыларga кайчагында бәя бирib, күңел ачып, сөйләшеп, чәй içеп, аралашып, аерылыша идек, дуслар. Әгәр дә Шафагат Ахачны сез хөрмәт итмәсәгез, мин карыйм монда Шаллыдан күп, бүтән төбәкләрдән килгәнсез әйме. Бу кадәр халыкны күз алдына китерү өчен дә авыр булыр иде. Аңа иң зур бүләк, аңа иң зур истәлек, менә бүген аңа истәлекле такта ачу, һәм инде менә тат шуганда Мартин Зуфарович бу монда узадыр бит инде әйме. Аздакайда да аның исеменә багышланган музыкаль гармончылар фестивале оештыру иң зур бүләк, дуслар. Шафагат ул күп бирде, күп кешеләргә ярдәм итте. Чөнки аның исеме дә менә Шафагат дигән, шәфәк, ничектер Шафагат ул йомшак. Ул кешегә ярдәм итәргә туган кеше ул. Менә гомере никтер тиз үзелде. Онатып булмай. Аннан соң Шафагатның бер ягы бар иде. Ул бик ничкә күңелле музыкант, музыканы ничкә тыймый торган, аппаратураны тыймый торган, әлеге зур артистлар килеп, аңа аппаратураны китерәләр иде. Бик ярдәмчел кеше булды. Хәзер инде менә Лариса балалары бары шулай бергә торабыз, бирде. Көн сайын күрешәбез. Мин инде аларга сабырлык телим. Бергә шулай яшәрбез. Шафагатны инде халык, ул халык күңелендә мәңге сакланыр. Кемдер ачыш белән керә, халык күңеленә нәрсәдер ачып инде. Шафагат менә керде ул үзенең баяны, гармоны, музыкасы белән. Тынычлыкла достым. آتي محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العليا الرفيعة وابرزق مقاما محمودا الهادي وقد وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلو الميعاد برحمتك الرحمن الرحيم الله أكبر. Bugün şundan da istelikli gün. Çünkü bugün Şafagatның ismin мәңгеләштерәбез. Шушы чараны хуплап алган район башлыгы Марсель Фарович, аның командасына, Гүзел апа, сиңа, авыл халкына, Шафагатның дусларына, килгән артистларга чын күңелемнән, гаиләбез исеменнән бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Шафагат бүтән гомерен сәнгатькә багышлады. Гаиләсен, балаларын, туганнарын, дусларын бик яратты. Ярдәмчел кеше булды. Шафагат тыныч йокласын өчен балаларыбызны аякка бастырып зур тормышка әзерләсәм, әйе бурычым үтәлер дип уйлыйм. Барыгызга да исәнлек, саулык телим. Берегезнең дә ишекләрен, кайгы җилләре какмасын. Бик зур рәхмәт. Кайтканыгыз өчен Шафагатны хөрмәт итеп, бик зур рәхмәт. Сүз Шафагат Салиховның балаларына бирелә. Шафагат абый белән 2000 елда танышкан идек, журналист буларак мин аңардан интервью алдым беренче тапкыр. Аннары инде безнең дуслык шул кадәр ныгыды, аралашып киттек. Аннары инде без мәҗлесләрне бергә алып бара башладык. 10 елдан артык иң беренче булып мәҗлесләр алып баруда башлап җибәргә ярдәм иткән һәм беренче мәҗлесләремне аның белән башлаган идем. 10 елдан артык бергә эшләргә туры килде. Шул кадәр тыйнак, акыллы, bir кайчанда мәҗлескә соңга калмас һәм сине bir кайчанда мәҗлесне үзәр дигән уйлар башка да кирип карамады. Ул шул кадәр төгәл, әйткән сүзен үти торган ират иде.
Менә мондай хәлнең килеп чыгуы бик аянычлы, бик зур югалту татар халкы өчен. Һәм инде менә бүген үзенең туган авылында бик матур чара, аңа истәлек тактасы ачылды, гармунчылар бәйгесе бара. Бу мин уйлавымча бик кирәк. Һәм инде шундый матур авылдан әле сөйләшеп тордык. Бу авылда бик күп гармунчылар, бу авылда гармун уйный беләсеңме дип сорау кешене иратны мыскыл итү шикелле яңгырый, чөнки бу авылда барлык иратларда гармунда өздереп уйный дип әйттеләр. Шуңа күрә Шәфәгать абыйның шушы авылдан гармунчы булып танылып китүе ул инде гадәти күренештер дип уйлыйм. Илдар Газиев шушы авылныкы Татшуганныкы бергә уйнабыз, Шәфәгать белән бергә эшләдек. Ул уникаль кеше инде ул Шәфәгать. Шуның өчен аның ул көчле баянист, иң көчле музыкант һәм без аның шушы баянистлар конкурсы дип тә, бәлки фестиваль итеп тә, бәлки гармонистлар конкурсы дип киләчәктә дә һәр елны үткәрергә җыенабыз. Менә шушы зур эшне башлап җибәрдек. Аллага тапшырып, һәм ул дәвам итәр дип уйлыйм мин, Алла бирсә. Мияссарова Гөлсинә Зәкәрия кызы, Азнакай районы Тапшыган авыл җирлеге башлыгы. Бүген Азнакай районы Тапшыган авылында бик зур истәлекле вакыйга Татарстан Республикасының атканланган мәдәният хезмәткәре Шәфәгать Салиховны искә алу көне бүген авылыбызда. Әлеге чарага әзерләнүнең сәбәбе узган елны безнең Шәфәгать Салихов Азнакай районында гармунчылар белән шушындый очрашу оештырасы килгән булган гармунчылар чыгышы. Шушы фикерне Газиев Илдар җиткергәннән соң үзебезнең Шәфәгать Салиховның да истәлегенә искә алу булыр дип шушы чарага керештек. Һәм инде бүген авылыбызда аның истәлегенә истәлек тактасы ачу булды. Бүгенге чарага бик күп районнардан килделәр. Сарман, Баулы, Мөслим, Җәлил, бик 7-8 районнан килделәр гармунчыларыбыз. Һәм инде үзебезнең авылыбыздан чыккан авылдашларыбыз барсы да бу чарага кайттылар. Бер туган Салиховлар, алар бик ишле гаиләләр. Бүген инде менә бөтен төрле яктан, күрше-тирә авыллардан җыелды халык. Һәм бер егет гармун сайлый дигән фестивале бара авылыбызда. Аның исемен мәңгеләштерер өчен, күңелләрдә кабат аның иҗатын барлау өчен һәм әлеге чара истәлек булсын өчен үткәрәбез. Мен инде үзем Мөслим районы Байык авылы җегете Габидулла Хөрмәтуллин. Хәзер 66 яшь. Моннан 30-31-32 еллар элек мен якын достым баянист, мәшһүр баянист Шәфәгать Салихов белән таныштык. Бергә инде чыннан да сәнгать җыр өлкәсен салават килгән салават белән бер ел эшләдек. Бик матур гомерләр узды. Үтте дә китте гомер менә уже ничә еллар безнең салават Шәфәгать бергә дуслашып эшләп бергәнгә. Хәзер инде нәрсә дип әйтәсе килә. Мин бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә менә шу Азнакай районының администрация җитәкчеләренә, авыл хуҗалыгы җитәкчеләренә, Татшуганның җитәкчеләренә бик шундый матур иттереп кичә оештырганнар. Шәфәгать дустымны искә алу кичәсез оештырганнар. Бик зур рәхмәт алырга. Шуннан да гомер әле бара. Нишләсен бит инде Шәфәгатьнең күрәсе шулай булгандыр. Алар инде вафат булыр алдыннан гына иптәш белән минем студияга килеп бер җыр яздырып киттеләр. Ул шундый минем каршыгым, минем картым дип кенә берсенә-берсе сөйләшеп, матур иттереп яздырдылар җыр. 60 яшьлегенә Шәфәгатьнең юбилеена. Бу яздыру минем күз алдымда хәзер дә бүген дә менә бүгенге кебек күз алдымда тора. Ул гомергә калсын иде дип уйлыйм. Нәрсә әйтәсем килә, дуслар, барыгызга да ныклы сәламәтлек, татар халкы яшәргә тиеш, яшәргә тиеш, дус булырга тиеш. Тагын бер кат менә бик зур рәхмәт шундый бәйрәм оештырганнар өчен. Барыгызга да сәламәтлек, сау сәламәт булыгыз. Гаилә бәхетләре барыгызга да. Seni
Мен Руслан Керамудинов болам. Biz енді Шафағат абынан 6-7 ел бірге эшләдек. Дұрысын әйткәндә, бик ашык күңелле кеше иде, бер кайчанда. Мен ардан начар сүз ишеткәнем бер кайчанда булмады. Пессимистик рухта яшәмәде, ул бер кайчанда гел оптимистик рухта яшәде. Бик сагындыра, бик сагынабыз. Чөнки аның кебек баянчылар дөресен әйткәндә иҗат юлында бик сирәк, ул бит җырчыны җырлата иде. Безнең хәзер кайбер баянчылар үзен күрсәтәм дип теге уйлар. Я ашагалар, я артта калалар. Шафагат абыйга җырлавы үзе рәхәт иде, шулай әйттем. Бик яхшы кеше иде һәм инде менә бик матур авылында, Татшоган авылында шундый кичә уздырганнарын өчен күңелдән зур рәхмәт Азнакай муниципаль районына, аның башлыгына бик зур рәхмәт. Һәм инде без бик шатмыз шундый матур авылга, шундый мәҗлескә килгәнебез өчен, Шафагат абыйны искә алганыбыз өчен инде һәм барлык безгә генә түгел, барлык авыл халкына зур рәхмәт әйтеп килә. Bu bayram турында бер ике сүз әйтәсезме? Бу беренче мәртәбә бит. Бу байрам әле беренче тапкыр үткәрелә. Миңа караса бу мәҗлес үзгәрергә тиеш һәр елда. Чөнки Шафагат абый безнең инде ул андай мәҗлесләргә лаеклы кеше. Һәм инде Азнакай районындагы шундый дәрәҗәле кешене искә алу инде ул бик зур эш. Рәхмәт. Вак юлларым болда, йөрәгемә толма инде ярсып тагынып. Кайтамында илгә, туып үскән җиргә, якын дусларымны сагынып. Күңелемдә башкыды, башкыр йөрәк башкыр, яшьлек җырмышылар бардыр. Үткән сайын еллар артта сагыш булар, бер күрешүз бер гомер. Күңелемдә башкыр, башкыр йөрәк башкыр, яшьлек җырмышылар бардыр. Үткән сайын еллар артта сагыш булар, бер күрешүз бер гомер. Kulaklar Tau şişmesin Kurgen her bir yol Yaşın tutamıyşa Uzat gitalmay Taşa yatıp gümüş suvan İçmişe gite almay Tüben Kama şehrinden Gayni Muhammetovlar Gailesi deysek tabla çünkü onuk bilen kildik. Şehrimizin garmonçuları, en usta garmonçularını alıp geldik bugünkü bu merapiyatiga. Çünkü Şafagat bar biz içinde yakın kişi, bar bizde hürmet ete turgan kişi. Şuna göre biz bu
бәйрәмнән читтә кала алмадык. Музыка мәктәбендә укый, 4-нче елны укый. 4-нче елны бетердем инде әймен. 4 класс бетердем. Шуңа күрә хәзер инде сәхнәгә тартабыз, практика кирәк, ни кирәк. Шул сәхнәдә йөрсәң генә, күңелле сәхнәдә йөрсәң генә дәртләнеп, уйнарга, өйрәнергә мөмкинлек булыр. Менә үземә алмаш булыр дип, чөнки үзем гомер буе гармонда, баянда уйнадым, үзешчән сәнгать белән шөгыльләндем. Хәзер дә ансамбльләрдә уйнап йөрим, ансамбль белән концертлар куеп йөрибез әле. Менә аны куйсып килә, ул да баянчы булсын дип, бәлки гармунчы да булып китәр. Аны да алып килдек, инде шушындый урыннарда катнашып, илһам алар, дәртләнеп, уйнарга өйрәнер дип ышанып калабыз. Мин карадым ничек уйный һәм мин дә аның артыннан баянда уйнасым килде. Бабай белән уйный башладым. Bulsa anlatısı var.